Шырашулар хакында Екатеринбургтан Лейсене Садыриддинова репортажында. Хәзер без Екатеринбургның Орджоникидзе районында. Монда күп кенә Уралмаш кебек күп кенә заводлар урнашкан. Кайчандыр шул заводларда эшләргә дип милләттәшләребез шушы төбәкләргә юл алган. Бүген монда зур матур вакыйга, нәкъ менә безнең милләттәшләребез күпләп гомер иткән урында бөек шәхсебез Муса Җәлилгә һәйкәл ачыла. Ура! Приятное впечатление, торжественное мероприятие. Рад видеть здесь большое количество людей, что все неравнодушны к творчеству Мусы Джалиля, наш великий татарский поэт, военный журналист, герой Советского Союза. Конечно, эмоции переполняют. Бүгін біріншілер болып, бүйік татар халқының шағыры, шәхсі Муса Джалилнің һәйкәлен ачтык. Менде үзебезнең бик матур гырб гадәтебезлегендә алмагачлар утырттык. Шуңа күрә бу хакта Менә чыгыш ясаларда әйттеләр бит инде. Татар дисез, ләкин бөтен халыкның герое дип. Чөнки бөек ватан сугышы вакытында һәрберсе үз милләте өчен, үз халкы өчен, үз иле өчен канын түккән, һәлак булган батырларча. Шуңа күрә менә без дә бик шат. Свердлов өлкәсендә 150 меңнән артык татар яши, 14 татар оешмасы эшләп килә. Татар халкының 50 меңнән артыгы шушы Екатеринбург каласында гомер итә. Шушы тирәдә бит инде безнең татарлар яши, алар заводларга эшкә килгәннәр. Менә кыскача шуннан башлыйк әле сүзне. Юкка гына монда бит инде Муса Җәлил һәйкәле куелмады. Ул чыннан да шулай, татарлар тарихы булай дип әйтсәк дөресрәк булыр. Урындагы татарлар бар, Шөпшен Урал татарлары, алар инде Көнбатыш округта, Башкортстан белән Чиләбе чигендә урнашкан шул 40лап татар авылы. 30нчы еллардан башлап, әлбәттә, менә бу тирәдә, менә нәкъ шушы районда Уралмаш менә безнең сул якта, бу якта Илмаш дип атала, электро-турбомоторный заводлар, төрле заводларны төзегәндә күбесе бәхет эзләп килгән кешеләр, утырып калганнар. Шулай ук шахталарга бәхет эзләп ансы күбрәк тә төньякта урнашкан. Кайчандыр бәхет эзләп килгән милләттәшләребез бүген шушы җирләрдә төпләнеп гомер итә. Алар белән дә аралаштык без. Жителям России всех национальностей, которые внесли огромный вклад в победу в годы Великой Отечественной войны. Я от всей души поздравляю всех с этим событием. Я думаю, что вот на этом сквере последует нашему примеру и другие национальности, и будут открыть. Йөрәк дәртләп тора, янып тора. Рәхмәт Татарстанга. Бу безнең халкыбызның шушындый каһарман улларын бөтен җирдә гәүдәләндереп тора торган искиткеч вакыйга. Безнең халкыбыз өчен горурлык. Барысы да әйтәләр, Муса Җәлил татар халкыныкы гына түгел, ул бөтен илнең горурлыгы, чынлап та шулай. Әмма аның татар булуы иң беренче безнең өчен иң зур горурлык. Һәйкәл барлыкка килүенә мин шатбы. Шат. Без уйлаган идек инде, без Германия посолы белән, мондагы консуллар белән эшләр алып бардык. Министр обороны Шойгуларга хатлар язып, алардан одобрениелар без кабул иттек. Тем не без түгел, тулы аягыннан башына хаты булган һәйкәл кирәк. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә, ил кырында, чәчәк памятник. Күп булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Бит Муса Җәлил һәйкәле Свердлов өлкәсендә беренче татар шәхсе һәйкәле. Свердлов өлкәсендә эш сәфәре вакытында Васил Шайхразиев Екатеринбург шәһәре башлыгы Алексей Орлов белән очрашты. Әңгәмәнең төп темасы Муса Җәлил истәлеген мәңгеләштерүгә багышланган чараларда катнашу булды. Очрашулар түгәрәк өстәл утырышында дәвам итте. Анда ураллыларның 1941-45 елларда Бөек Ватан сугышында җиңүгә керткән өлеше дигән темага фикер алыштылар. Инде очрашуларның тагын бер дулкынландыргыч мизгеле. Ул Җәлил укулары 4-нче халыкара әдәби бәйгесенә старт бирү булды. Кичә Оренбург шәһәренең Дәүләт татар драма театрының Муса Җәлилнең тормыш юлын чагылдыручы "Гомерем минем моңлы бер җыр иде" спектакле белән дәвам итте. Әлеге сәфәрдә булган вакыйгалар хакында сез тулырак халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Ләйсәнә Садыриддинова, татарлар, Екатеринбург шәһәре, Свердлов өлкәсе.